Исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Без үзебезнең нәсел шәҗәрәсе белән таныштырмакчы булам. Бу минем яшьлегем, бала чагым, үткәнем, әби-бабаларым, ой, балаларым. Шул хәле каушадым имеш. Борчы. Хәерле көн, кадерле килгән кунаклар, катнашучылар һәм жюри әгъзалары. Бүгенге көндә без үзебезнең нәсел шәҗәрәбезне 10 буынга кадәр барладык. Үзем белән таныштырып китүемне сорыйм инде дигәндәй, мин шушы укытучылар нәселенең Мәхтүмә әбинең оныгы булам. Безнең буыннар барып тоташа Кукмара авылы Казахлар, Кукмара районы Казаклар авылына. Хәзергесе көндә безнең әбиебезнең оныклары яшиләр Саба районында. Һәм шушы күргәзмәдә сез күреп үтәсегез килә, күреп карап китәсез үзебезнең фотоальбомнарны һәм укытучы гаиләсенең ядкәрләре. Укытучыга күчкәнче үзем бабам турында сөйләп үтәсем килә. Безнең бабай хәрби хезмәттә булган чит илдә, Германиядә, һәм аның менә Германиядән алып кайткан фотоаппараты хәзергесе көндә бездә саклана. Менә ул Тәтү кулында, менә язылган Җомын диеп. Һәм ул шунда акча эшләп, үзенә сатып алган шушы гармонны. Ул кич белән көндез, көндез хезмәт иткән, кич белән йокламыйча шунда булган кешеләрне фотога төшереп, төне буе ясап, аларны саткан дагын, менә куенында шушында җыеп барган акчасын. Шул акчага алып кайткан гармон. Ул хәзергесе көндә дә безнең гаиләбездә саклана. Һәм шуннан кайтканнан соң ул бик зур итеп алты почмаклы өй сала. Һәм беренчеләрдән булып авылда телевизор ала, мотоцикл ала, өйләнеп, шушы авылда төпләнеп кала. Аның җәмәгате Кукмара районыннан Казахстан казахлар авылыннан килә дә укытучы була. Ул аның менә тоже хәзергесе көндә каршыгызда менә күрәсез беләзек, безнең гаилә ядкәре сакланып килә һәм кызларга буыннан буынга бүләкләнеп бирелә. Менә монысы аның чулпысы, аны хәзерге көндә кызы Тайфәпай куллана. Без аны инде аның озын чәчләре менә карап китә аласыз, безнең нәселебездә шундый барлыгы бөтен кызларның да чәчләре озын, чулпылар таккан. Менә монысы безнең Гыйльметдин бабай үзе. Ул 1890 елда туган һәм 1914 елда фин сугышында катнашып, исән-сау әйләнеп кайткач, җәмәгатенә үзенең бакчасында үскән миләштән шушындый үз куллары белән һәрберсен әйләндереп, ясап бирә менә шушы тәсбихны. Ансы дагын безнең нәселдән нәселгә өченче буынныкы инде бу кулланыла. Әбиебез булган укытучы. Менә аның беренче татар теле китаплары хәзергесе көндә саклана һәм күзәтү көндәлеге элек язып барылган, ансын безнең инде Тайфа апай үзендә саклый. Һәрбер язып барылган язмаларны, көндәлек язмаларны шушында төшереп барган. Бабаем әйткәнебезчә инде безнең фотоаппаратлар белән шөгыльләнгән, фотога төшерү белән бездә бик күп фото сурәтләр. Ул әле безнең шушы патефонны дагын алып кайта чит илдән һәм монда күргәзмәдә күрә аласыз гармоннарны. Безнең гармоннарны сатып алу белән генә түгел, ул аларны ремонтлый. Менә монысы үзе ясаган гармон һәм хәзергесе көндә улы дагын аларны ясап кешеләргә хезмәт күрсәтә. Без аларны коллекционировать та итәбез инде. Һәм безнең шуның кызы Тойфә апай, ул безнең районда беренче скрипачка була. Ул менә аның скрипкасын күреп үтәсез. Ул 73 елда кулдан ясалынып, аңа спецзаказ бирелгән, ясалып бүләк ителә һәм ул аның белән безнең районда бик күп чыгышлар ясый. Тойфә апай безнең Арча көллиятендә укыган һәм ул Арча районы белән Саба районы өчен. А подскажите, пожалуйста, у вас какие-то документы есть архивные? Да, менә менә бу яшел, яшел, да, яшел, менә безнең шәҗәрәне күрәсез, ул буынныкы име? Менә монда безнең шәҗәрәне безнең укытучы әбиебез үзе барлап барган. Һәм безгә шушы нәсел буенча күченгән җайлырак булды инде, аңа мең рәхмәт. Шушында безнең әйтергә исемнәр, алар исеменә дога булып ирешсен, я Рабби Ходаем. Һәм менә ул документлар, элек бит инде копированный ниләр булмаган име раньше. Сезгә әзрәк урысча да әйтергә кирәк мәле соң. Безнең документлар укытучы булгач үзегез беләсез инде, безнең өйләрдә бик күп теге документлар, кәгазьләр. Әле аның менә 4 мартта була дигәч инде без соңрак калдык инде. Аны барлап барган соратып, соратып та алдылар. Безнең күп әйберләр авыл күргәзмәсендә, менә телевизорлар безнең авыл күргәзмәсендә, без инде аларны теге ничек алып та китә алмыйбыз хәзерге заман ниләр таләпләре буенча. Безнең бабай бик көрәшче булган. Умартачылык белән, шәл бәйләүләр белән шөгыльләнгән нәселләре. Баланы сүздән әйтеп китү сезгә кирәк микән? Һәрберсен Скажите, пожалуйста, а вот, может быть, школы, какие-то местные деревни, мечети или там еще какие-то медресы, названы в честь вашей фамилии в роду есть? Менә безнең Гыйльметдин бабай, әбиемнең әтисе була инде. Ул менә шушы күмәкләштерү, колхозлаштыру дип әйтим, русчалатып әйткәндә, шушында беренче председатель булып сайланыла инде. Әйе, правда, була инде. И шунда безнең мәчетебездә әйтәләр, аны ниен кисергә дип инде. Манарасын кисергә. Ул бик каршы килә һәм качып китә. Мин әгәр дә әйтәсезгә, мин үземә бу авылдан китергә мәҗбүр булам дип сүз куеп, ул аны кисмичә калдыра. Безнең бердән-бер авыл була, безнең авылда манара киселми. Безнең каршыда, өй каршысында ук дип әйтәм инде. Һәм бабай безнең көрәшче була, бик күп медальләр белән яла. Ул казахлар авылына, әбием авылына барып ниткәч, көрәшкәч, аны даже артыннан куалар, чтобы ул киләчәктә авылга килмәсен көрәшергә диеп. Ул шундый зур гәүдәле була, бик зур теге нәсел. Осталык белән башкарып, бик тәмле итеп ризыклар әзерлиләр. Без сезгә бүген чүлмәктә пешкән, карын ите белән пешкән бәрәңге тәкъдим итәбез. Элек инде моны әбиләр кичкә карын ите чүлмәккә тыгып пешергәннәр. Хәзерге заманда инде без менә шундый матур чүлмәкләргә газ мичләренә кушып пешерәбез. Бик тәмле. Авыз итеп карагыз. Деликатес ашап карагыз. Әйдәгез, әйдә, тиз тиз генә кабып карагыз, пожалуйста, әйдә. Пожалуйста, авыз итеп карагыз. Тиз итеп карагыз, бик тәмле. Элек бит инде малларны зур итеп җиткермәгәннәр. Бәләкәй мал бер нәрсәләрне әрәм иткәннәр. Мендәрләр узоры. Вот она сама и подарила нашим, которые сама подарили, работают сама. Все свои узоры, которые уже. Вот от чистого сердца. Она же, мы же преподаватели, мы ничего за деньги ничего не даем. Она все вот просто подарила бесплатно, все свои узоры. Вот вышивкой. Она вот отблагодарила ее и сама же шила ей эти такие национальные костюмы. Все, спасибо. Пойдемте. Тагын бирим, апай. Балыгыздан авыз итеп, әйдә, узыгыз түрдән. Аллага шөкер бердәнбез. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Буыннарның чылбырларын барлап, үткәннәргә таба юл алып, гасырлардан гасырларга кичкән, җиде буыннарны тоташтырган, киң күңелле, ачык йөзле Хантимерләр дигән нәселбез. Тамырлар. Кеше үз тамырларын белергә тиеш. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип язган үз вакытында шагыйрь Шиһабетдин Мәрҗани. Бер караганда нинди гади сүз. Тик бу гади сүзнең тирәнлеген карасаң, иге чиге юк. Әйе, Хантимерләр нәселен әле без моңарчыга кадәр җиде буын гына белә идек. Ә шушы матур конкурска әзерләнгәндә без кызыксыну белән барлык туганнар да берләшеп архивка мөрәҗәгать иттек. Һәм тамырдан, төптән яңадан өч буын бабайларыбызны таптык. Һәм инде 1650 елдагы безнең бабабыз Тукай булып чыккан. Һәм аның арасында 1770 елда әле Габдулла исемлесе дә булган. Һәм инде без үзебезнең нәселебездәге туганнарыбыз белән шушыларны белгәннән соң шаярып, менә бит Тукае да бар, Габдулласы да бар. Шуңа күрә безнең нәселебездә шундый иҗадлы дип әйтәбез. Нәселебездә безнең 220 буын бар. 164 кеше хәзерге вакытта Аллага шөкер дип тормышта яшибез. Горурлыгыбыз булган бабаебыз Хантимернең иң матур өстәленә башлап килгәне. Хантимер бабабыз безнең Бөек Ватан сугышында башыннан ахырына кадәр сугышып, 1945 елга кадәр 5 яра алып, гәүдәсенең бар җирендә дә ярасы булса да, үзен аямыйча көрәштә нык булып, батыр булып медаль алып кайткан кеше. Һәм әлбәттә, горур әти 5 баласы. Өч улы һәм ике кызы булган. Без үзебез архивка мөрәҗәгать иткәннән соң, шушы архивтагы кенәгәләрдә күренгәнчә, менә безнең ничек яраланганнары һәм инде медаль за отвагу диелгән бөтен кенәгәләрен безгә шулай итеп чыгарып ясап бирделәр. Бабабызның безнең барлык документларын, менә военный билетларын Алтынбаев Хантимер Алтынбай улының барысы да язылган. Аларның һәм инде ул сугыштан кайткач тагын Аллага шөкер дип үзләренең балаларын яшәтәсе килеп балта эшенә һәм итекче эшенә керешә. 74 яшенә кадәр җиткәндә ул үзенең 3 малаен, мисал өчен генә менә Мөхәммәтнур, Минрәшид һәм инде Мөхәммәтханнарны иң оста балтачы итекче итә. Менә шушы чанага, коляскаларга гына карагыз әле. Менә бу колясканы безнең Хантимер бабабызның әти малае Минрәшид абый үзенең 5 баласына ясаган. Иң беренче булып шушы арбаларга утыртып, фельдшерлык пунктларына, одеялларга төреп, менә шушы коляскаларга утыртып, кышларын алар 3 брат үзләренчә әйткәндә, 3 брат бер урамда торганнар, Ак Чишмә урамында, кара-каршы өйләрдә, берсенә-берсенә нигез салырга булышканнар, балта эшендә эшләгәндә. Һәм инде, әлбәттә, иң горур безнең мактанычыбыз, шул архивтан казынгач, менә безнең әле белми идек, үзебезнең Җамалетдин улы Гайнулланың тамгасы да килеп чыкты. Әйе, менә шушы тамганы без архивтан таптык. Пожалуйста, может, извините, у вас вот кто род ведет, о нем есть какие-то сведения? Без әле менә шушы безнең менә иң беренче Тукай 1650 елларда диелгән. Просто шул архивтан әле пока яңадан эзләнү эшләрендә аларны архивтан алып эшләтеп каршы итәсе бар. Алга таба без әле шушы төпләрне белдек. Архивтан запрос сделали, и нам вот этот запросны, менә иң беренче вот эти три нашли нам. Мөкмин, Шура, значит, эти документы есть в архиве. Потому что вот, да, да, менә монда. Менә монда безнең, менә. Менә, менә бу ниләр. Менә безнекеләр. Менә, менә. Гайнулла. Гайнулла, менә. Әйе, әйе, әйе. Вот эти. Менә монда тагын берсе. Менә монысында. Безнең Хантимер килене Нурлыхуданың Геркулестан дип әйтәбез, сез аңласын өчен, әйме? Без кисель, кисель, кисель. Менә моны безнең кисель итеп, китеп-китеп, сөт белән болгатып ашый торган булганнар. Әйдәгез әле. Әйдәгез әле. Һәм инде шулай ук безнең Мөхәммәтнур, Минрәшид бабаебызның иң тәмле пешерә торган Нәсимә исемле хатыны булган. Ул безнең җимеш бәлеше пешерергә яраткан. Һәм менә бүген дә по ее рецепту Нәсимә килене җимеш бәлеше дигән шушылай дип сезгә пешереп килде. Менә монда иң төп безнең кайнар ризыгыбыз Хантимер бабайның Махрибикә исемле тормыш иптәше булган һәм иң тәмле ризык итеп безнең бабаебыз умач ашы ашаган. Әйдәгез әле менә сезгә тәкъдим итик әле шушы ашны. Может быть, мечети, школы, район, в честь вашего рода. Себя сохранили. Юк, юк. Нет, я просто спрашиваю. Нет, нет. У меня есть такой пункт, который я обязан спросить. Хантимер чишмәсе элек үзләре янында Хантимер чишмәсе булган. Хәзерге вакытта родник. Хәзерге вакытта ул инде икенче төрле яңарыш теге чишмә итеп агып утыра. Безләрнең төп нәселе кырыенда. Менә монда безнең Нурлыхуда әбиләребез, Махнабикә әбиләребездән калган май язу җайланмасы. Әйдәгез әле. Ничәнче ел бу? Май яза торган, май яза торган. Масло делается вот. Нидән соң? 29 елда килен булып килгәч тә, Хантимер бабайга безнең инде шушы балалар ишле булгач, Хантимер бабай ясап биргән. Хантимер бабайдан аның киленнәренә, киленнәренә калып барган. Без Хантимернеке! тәрәзә. Һәр заманда, һәр вакытта шәҗәрәдә дәрәҗә. Сезнең каршыгызда Саба районы Юлбат авылыннан Рәхимулла нәселенең буыннан буынга ядкәр итеп кадерләп саклап бирелгән ядкәрләре. Хәзер сүзне өлкән абыйларыбызга бирәбез. Барыгызга да Юлбаттан авылыбызның элекке исеме Ямбулат булган кайнар сәлам. Безнең авылыбызның бик тарихы бар. Тарихи чыганаклардан 360 еллык тарихы бар. Менә иң беренче укылган 1678 елгы авылда ревизия уздырган документ. Шул вакытта менә всего ул вакытта Юлбулат булган, всего почти Юлбулаты 10 дворов, людей их 11 человек. Недоросли 9 человек. Менә шул 10 елда 11 кеше булган, яшүсмерләр, хатын-кызлар исәпкә алынмаган иде. Менә бу документта шушы Яруллалар нәселе, Рәхимуллар нәселе күренми әле. Шулай ук менә 848 ел ревизиясендә алар нәселе телгә алына. Менә Абдурахман Бигитов 31 яшьтә, 12 дети после переписи рождения Абдурашид 10, Абдулкарим 5, Мухаммед 3, Мухаммеджан була инде ул. Менә шушы Абдулкаримнең менә башланган күбесе, аннан Мухаммеджаннан туры берничә таба әле җыеп бетереп булган ярты Татарстаннан, аннан Әбдерәшиттән туры бик күп нәселләре бар. Менә шушылардан 1748 елны шушылардан башланган нәсел. Аннан буларның нәселеннән Гатаулла абый бар инде, без кечкенә вакыт безнең бабайлар башкорт ягыннан килгән дип әйтәләр. Менә моны тагын ачыклык кертергә кирәк. Соңыннан авылга менә кешеләр яшәгән. Не ул заманда тормышлар бик авыр булган, башкортларда җир иркен булган, ясак түләмәгәннәр. Һәм шунда качканнар. Менә сезгә яңадан 1711 елгы Питер беренче заманда Ландратский перепись 11 хуҗалык булган авылда 28-38 кеше яшәгән. И шушыннан тагын өч хуҗалык катып киткән. Менә Двор Уральский Юсупова, Ан Уральская Зиная и Пискакаю бик урынга авыр язылган иде. Без сыным Балтачкин Бизел 1717 году. Бу переписник книгам написан наним тут пол ясак, ярты ясаклар түләнми калган. И менә яңадан Двор Иртуганка Имякова Зином сыном Иртуганком бежал в 1717 году. Менә аның да ясагы калган. Шуннан менә тарихи чыганакларда билгеле, бөтен кача башлагач, патша хөкүмәте гаскәр куеп башкортларны кире борыла башлаганнар. Менә моннан соң менә Шәҗәрә ничәнче елдан башлана сезнең? 1678. Шәҗәрә Шәҗәрә 1748-дән башлана. 1748 менә монда. И менә шуннан әйтеп була, шушы нәсел башы менә кайтып утырган инде. Менә Это основатель, да? Род идет, нет. Есть документы основателя рода? Есть, есть. Есть документы. Нет, ну понятно, документальные есть, у меня же здесь надо конкретно. Наличие сведений, да, какие-то. Угу. Да, все документы есть. Булар архивтан алынган борынгы рус алфавитында инде соңыннан менә буларны безнең менә бусы 1748 елдан шушы Рәхимулла нәселе башлана. Где мы все отражали, вот все наше население, все село, пользовались документами вот из архива. Так, скажите, пожалуйста, у вас какие-то, ну, может быть, какие-то местности, Аннан соң районы, бездә школы, в честь вашего рода 1802 елга названы? хәзер шәҗәрәләр бар. Менә бу нәсел һаман үсә барган. Үсә барган. Менә боларга нәрсә әйтергә, татар халкына, үзе милләтебезгә хасымы тормыш авыр булса да белем алырга тырышканнар. Менә шушы нәселнең Абдулкәримнең оныгы Ибәтулланы, Ибәтулла 1802 елда туган, мәдрәсәдә укытып, кайтып авылыбызда 1830 елларда 1770 елда мулла булып торган, 40 ел. Аннан үзенең киткән. Менә Раньше каждый род имел свой знак. Но имели его не все, правда, имели самые знаменитые, самые да, образованные. Вот у них был вот такой вот знак, только у них имеется. Тамга. Тамга. Вот это. Тамга. И что он означает? Это они знак, раньше же земли выделяли, или там замуж выдавали, со стороны невесты, со стороны ставили печать, считалось. Это у них семейный родословный. Ревизия сказкаларының ахырында аңлатма бирелгән. Аңга да бик ватани булган уллары ялганнан соң үлем язасы белән ителгән. Ни? Хөрмәтле кунакларыбыз, шәҗәрә ул үткәннәрдән киләчәккә тәрәзә. Һәр заманда, һәр вакытта шәҗәрәдә дәрәҗә. Сезнең каршыгызда Саба районы Юлбат авылыннан Рәхимулла нәселенең буыннан буынга ядкәр итеп кадерләп саклап бирелгән ядкәрләре. Хәзер сүзне өлкән абыйларыбызга бирәбез. Барыгызга да Юлбаттан авылыбызның элекке исеме Ямбулат булган кайнар сәлам. Безнең авылыбызның бик тарихы бар. Тарихы чыганаклардан 360 еллык тарихы бар. Менә иң беренче булган 1678 елгы авылда ревизия уздырган документ. Шул вакытта менә ул вакытта Юлбулат булган, Өпсеге почти Юлбулаты 10 дворов, людей этник 11 человек. Недоросли 9 человек. Менә шул 10 елда 11 кеше булган, яшүсмерләр, хатын-кызлар исәпкә алынмаган инде. Менә бу документта шушы Яруллалар нәселе, Рәхимуллар нәселе күренми әле. Шулай ук менә 848 ел ревизиясендә алар нәселе телгә алына. Менә Абдурахман Бигитов 31 яшьтә, 12 дети переписи рождения Абдурашид 10, Абдулкарим 5, Мухаммед 3. Мухаммедҗан була инде ул. Менә шушы Абдулкаримнең менә башланган күбесе, аннан Мухаммедҗаннан туры берничә таба әле җыеп бетереп булган ярты Татарстаннан, аннан Әбдерәшиттән туры бик күп нәселләре бар. Менә шушылардан 1748 елны шушылардан башланган нәсел. Аннан буларның нәселеннән Гатаулла бай бар инде, без кечкенә вакыт безнең бабайлар башкорт ягыннан килгән дип әйтәләр. Менә моны тагын ачыклап кертергә кирәк. Соңыннан авылга менә кешеләр яшәгән. Ул заманда тормышлар бик авыр булган, башкортларда җир иркен булган, ясак түләмәгәннәр. Һәм шунда качканнар. Менә сезгә яңадан 1701 елда Питер беренче заманда Ландырас китеп, 11 хуҗалык булган авылда 28-38 кеше яшәгән. И шушыннан дагын 3 хуҗалык катып киткән. Менә Двор Уральский, Юсупова, Ан Уральский, Зиная и Пискакаю бик урынга авыр язылган иде. Без сыным Балтачкин Бизел 1717 году. Бу переписник книгам написан наним тут пол ясак, ярты ясаклар түләнми калган. И менә яңадан Двор Иртуганга Имякова Зином сыном Иштуганком Бизел 1717 году. Менә аның дагы ясагы калган. Шуннан менә тарихи чыганакларда билгеле, бөтен кача башлагач, патша хөкүмәте гаскәр куеп башкортларны кире борыла башлаганнар. Менә бу заманнан соң менә Шәҗәрә ничәнче елдан башлана сезнең? 1678. Шәҗәрә Шәҗәрә 1748-дән башлана. 1748 менә монда. И менә шушыннан әйтеп була, шушы нәсел башы менә кайтып чыккан инде. Менә Это основатель, да? Род идет, нет. Есть документы основателя рода? Есть, есть. Есть документы. Нет, ну понятно, документальные есть, мне же здесь надо конкретно. Наличие сведений, да, какие-то. Выделяйте. Угу. Да, все документы Әйе. есть в Болар архивах. архивтан алынган борынгы рус алфавитында инде соңыннан менә боларны безнең менә бусы 1748 елдан шушы Рахимулла нәселе башлана. Книга, где мы все отражали, вот все наше население, все село, и пользовались документами вот из архива. Так, скажите, пожалуйста, у вас какие-то, ну, может быть, какие-то местности, Аннан соң районы, бездә школы, в честь вашего рода 1802 елга названы? хәтле шәҗәрәләр бар. Менә бу нәсел һаман үсә барган. Үсә барган. Менә боларга нәрсә әйтерләр, татар халкына үзе милләтебезгә хасым тормыш авыр булса да белем алырга тырышканнар. Менә шушы нәселнең Абдулкәримнең оныгы Ибәтулланы, Ибәтулла 1802 елда туган мәдрәсәдә укытып, кайтып авылыбызда 1830 елларда 1770 елда мулла булып торган 40 ел. Аннан үзенең киткән. Менә Раньше каждый род имел свой знак. Но имели его не все, правда, имели самые знаменитые, самые, вот, как говорится, кто уже да, образованные. Вот у них был вот такой вот знак, только у них имеется. Тамга. Тамга. Вот это Тамга. И что он означает? Это они знак, раньше же земли выделяли, или там замуж выдавали, со стороны невесты, со стороны ставили печать, читалось. Это у них у каждого И даже бер семейный родословный. Ревизия сказкаларының ахырында аңлатма бирелгән. Аңга да бик ватани булган уллары ялганнан сала үлем җәзасы белән ителгән. Ни? Татарстан атказанган механизаторга исем бирелде. Минем энем дә тракторда 43 ел аныкы, һәм безнең стаж 84 елга була. Бөтенебезнеке, икебезнеке бергә. Шушы бер семьядан без. Скажите, пожалуйста, вот у вас много колорита национального костюма, да? Вот если у вас есть какие-то особенности вашей семьи, вашего рода, может, какие-то вышивки на костюмах? Может, это специальный костюм, который, может, у вас как реликвии хранятся? Еще что-то? Серега как раз занимается вышивкой, вот она приданные готовит невестам. Вот занимается вышивкой, вот делает кто-то заказывает, вышивает она, а вот дарит специально. Это силости еще платочки, а это уже сейчас на примере. Это участник войны погиб в 1942 году, не вернулся. Это его рубашка. Вот как он сохранился. Часть, да, только кто-то успел там. Попросили, отдали. Другим сестрам отдали. В этом роду, да, очень много трактористов. Метрические книги забыли показать. Вот мы все метрические книги нашей деревни перевели. Мечети они сейчас сохраняются. Дошла. Добрый день, уважаемые члены жюри, наши гости. Шулай атна башы, дүшәмбе көн, эш атнасы башында шушы конкурска сезнең белән җыелдык, әйтеп киттеләр. Быел 5нче тапкыр бу конкурс уза, Республиканың архив комитеты уздыра. Аның җитәкчесе Гөлнар Закариевна Габдрахманова. Ул безне һәрвакыт шулай үзе дә тынгысыз, безне дә шулай актив булырга, инде без шулай ук менә сезне, гаиләләребезне шушы юнәлештә тарихны, үзебезнең шәҗәрәләрне барлау өстендә эшләргә өндибез. Һәм менә шушылай итеп быел муниципаль этапларны зур итеп Казан шәһәренең жюри әгъзаларын җибәреп районнарга шулай итеп уздырырга дип оештырдылар, дип әйттеләр. Һәм без менә сезнең белән бергә моны әзерләндек дип әйтик. Беренче өлеше бетте, һәм икенче өлеш була. Мин инде сезнең барыгызга да уңышлар телим. Инде көчлеләр, югары әзерлеклеләр җиңсен. Әлбәттә, инде шәҗәрәне барлау, ул бу конкурс барышында сезнең эшләгән эшләрегез үзегезгә дә ниндидер кызыксыну моментлары уятып, үзегезнең әби-бабаларны зур эчкәрәк кереп, тирәнгәрәк кереп, буыннарны барлап, ниндидер үзегезгә дә яңалыклар ачып, үзегезгә дә күпмедер файда алырсыз дип уйлыйм. Барлык оештыручыларга зур рәхмәт. Членам жюри огромное спасибо, что нашли время, приехали. Ну, нәтиҗәләрдән аннары тагын бер кат күрешербез сезнең белән. Уңышлар. Җир җылысын синең сизмәсәң, ата-бабаларның каны тамган, туган туфрак тарта яшәтә. Шәҗәрәсен барлый хан тимерләр бүген буын чылбырларын яңарта. Карагыз әле, улларым. Бу хан тимер чишмәсе янында имән нинди нык тармаклы булып үскән. Бик кадерле агач ул минем өчен. Бабай, син миңа бу имән турында үсеп җиткәч сөйләрмен дигән идең. Инде менә үстек ич, сөйлә инде, ни өчен якын ул сиңа? Менә мин дә сезнең кебек бәләкәй вакытта бабам Җамалетдин белән иртәнге намазга басадыр идем. Бер көнне бабагыз шушы имән янына алып килде дә, нәзер итеп, шушы имән агачын сакларга, туганлык җепләрен өзмәскә кушып калдырды. Әтиебез Алтынбай белән буыннар чылбырын өзмәскә кушып калдырды. Бабай, шул кадәрле 100 яшәр имәннәр дә бар икән, име? Әйе, улым, имәннәр генә түгел, кешеләр дә 100 яшәр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам, Үзегезнең туган кардәшләрегезне белегез, нәсел-нәсәбегезне өйрәнегез дип әйтеп калдырган. Минем дә сезгә әманәтем шул булыр, бу имән агачын саклагыз, чишмәне саклагыз, су ул, яшәү чыганагы. Калайлары калмады микән инде, барлап алыйк әле. Алдым, апай, алдым, менә ышкыларымны да алдым. Әти, миңа автомат алып кайт. Алып кайтам, балакайлар, алып кайтам. Яме. Яме, Аллага тапшырдык. Әйдәгез, шул уңайдан бер дога. Илаһи амин. Шулай итеп көн күргәннәр Хантимер балалары. Кышын башкорт якларына итеккә чыкканнар. Аннан кайткач та авылдашларны итек басып сөендереп, тәрәзә йөзлекләр ясап, авылны матурлаганнар. Минем бабам Хантимер, Бөек Ватан сугышында катнашып, Батырлык медале белән бүләкләнгән. Минем бабам Мөхәммәтнур, ул бар эшкә дә оста, батыр булган. Иптәшләре аны яратып, җен дип йөрткәннәр. Минем бабам Миннерәшит, бик уңган, булдыклы, балта остасы булган. Минем әбием Әфлия, җыр-биюгә бик гашыйк, авылда иң күп йомырка алучы, тавык караучы булган. Минем әбием Финиса, бик уңган, сарык караучы, сүзгә тапкыр булган. Минем бабам Мөхәммәтхан, авылда данлыклы оста гармунчы булган. Моңа кадәр җиде буыны бабаларыбызны гына белгән булсак, бүгенге көндә без инде ун буынын белдек. Гайнулла улы Җамалетдинның тамгасы табылуы да безнең өчен бик зур сөенеч. Бүгенгесе көндә нәселебез. Менә кызым сиңа үзе йөри торган итек алып кайтты. Итекчеләр, балта осталары, игенчеләр, төрле һөнәр ияләре, гармун тавышлары баскан органнарын, тимершыкны алар гөрләткән. Куш тутырып, акча алып кайтты. Аллага шөкер, бергәмез. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, бергәбез, бергәбез. Чын, чын, чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, бергәбез, бергәбез. Нинди генә авыр Шәпләрегез өчен, пешергән ризыкларыгыз өчен, чакырган эшләрегезне калдырып, чакырган кешеләрегез монда килгәнегез өчен, үзегез әзерләнеп килгәнегез өчен, балалар, олылар, хезмәттәге кешеләр шушылай мәшәкатьләнгәнегез өчен зур ихтирамны һәм рәхмәтне белдерәсем килә сезгә. Бик зур рәхмәт. Дөрестән дә ныклы әзерлек бер генә чара да болай гына узмый, аның ниндидер бер нигезе, шлейф кала артыннан. Бу чара да безнең районда менә бүтән гаиләләргә, бүтән җирлекләрдә ниндидер бер шушындый конкурсларга әзерләнгәндә, әле менә район, район эчендә дә шушындый 8 мартка шәҗәрә конкурсы җирлекләрдә булачак. Ниндидер бер уровень дип әйтик, югарылык, шушыңа карап әзерләнергә, өйрәнергә, чыгыш ясарга була. Тагын бер кат бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле конкурста катнашучылар, Мин сезгә чын күңелдән рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Шушындый матур гаилә бәйрәме уздырган өчен район башлыгына да рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Сезгә исәнлек-саулык, гаилә бәхете телим. Рәхмәт сезгә. Очень отрадно, что ваши большие семьи передают какие-то свои знаковые традиции, именно хранящиеся в ваших семьях. Это будущность нашего поколения, это преемственность поколений. И, конечно же, ну, я в это верю, то, что в дальнейшем ваши семейные традиции, ваш род, каждой семьи здесь, и не только представленные здесь, и в районе, в городе здесь, они будут передаваться с бесконечным количеством. И поэтому здоровья и благополучия всем, семьям и тем, кто сегодня были представлены и предоставили это все достойно. Спасибо вам. Мин үзем жюри әгъзасы түгел, ләкин менә миңа микрофонны тоттырдылар, игълан итәргә дип әйттеләр. Мин игълан итәм. Сез гаилә вәкилләре чыгып алырсыз. Так, диплом награждается занявший третье место в муниципальном этапе фестиваля родословной «Эхо веков истории семьи Тарихта без эзлибез Республика Татарстан». Өченче урын.